aldası turunda çıkışlar olacak. Хадиша Ямашева-Таначева, Абруй Сайфи, Рабига Хакимова, Лабиба Хусейния, Фатима Фарида Вахапова-Наурузова, Сония Гайфет, Ильхамия Туктарова-Богданович, Уммугульсым Камалова-Акчурина, Вера Минкина, Райса Ишмуратова, Зәйтүнә Мәулюдова, Шистай өйәзенең 12 отаклы хатын кызы, мәгърифәтче йолдызлары. Бүгенге конференция нәкъ шушы ханымнар һәм аларның хезмәтләре хакында. Хадиша Тамашева дисәңме, бердән-бер 17 елда үткәрелгән хатын-кызлар съездының Uyuşturucu комитетінің председатель болған, һәм uyuşturgan да bütün документларын эшләгән кеше ул. Аннан соң Абруй Сайфины сөйләсәң дә, ул үзе безнең Абруй Сайфи бердән-бер хатын-кыз милләт мәҗлесендә эшләгән хатын-кыз. Абруй Сайфиебез җырчы, Абруй Сайфиебез бердән-бер хатын-кыз Казан һәм Уфа шәһәрләрендә депутат булган, шәһәр думасының депутаты. Һәм ул безнең бердән-бер хатын-кызыбыз Уфа һәм Казан шәһәрләрендә солдатлар бюросының рәисе булган 2 шәһәрдә дә. Һәм безнең Абруй Сайфиебез беренче 5 Казанда 5 татар балалары ачкан. Ул Азат хатын журналын аякка бастыручыларның берсе. Һәрберсе турында искиткеч күп итеп сөйләргә була. Алар искиткеч кешеләр һәм алар турында безнең хәзерге көндә мәгълүмат халыкта бик аз. Чөнки алар турында китапларыбыз да юк, алар турында сөйләгән кешеләр дә юк. Сүрия Усманова бүгенге чараның идея авторы, үзе дә Чистай районы Яуширме авылы кызы. Әлеге ханымнарга багышлап конференцияләр генә түгел, музейлар ачарга кирәк дигән фикердә ул. Мондый зыялы татар хатын-кызларын биргән Чистай өйәзе белән Оренбург өлкәсе генә ярыша ала ди тарих фәннәре кандидаты Тәминә Биктимирова да. Чистай өйәзендәге бу күренешкә ул үз аңлатмасын бирде. Чистайда мин уйлыйм, бу Закир Ишанга без бурычлы. Закир абиның улы бердән Әл-Әсәр университетында укып кайткан һәм ул үз өендә сеңгелләрен укыта башлаган. Менә анда укыган кешеләр киткәннәр, Фатима Фарида Наурузова да киткән анда, шушы нидә җырганында бөтенесе менә шушы кызлар без сөйләгән, Илхамия апа да, Богданович репрессияләнгән Казаннан арсын, Хадиша апа да, алар бөтенесе шушы Ибраһимнан алган белемнәре. Конференциядә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге Тарих институты галимнәре, иҗтимагый оешма, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән, мәдәният министрлыклары, Бөтен дөнья татар конгрессының вәкилләре, язучылар, журналистлар, Чистай районыннан килгән кунаклар катнашты. Конференциядә катнашучылар чыгышларында татарның яңарыш чорына Чистай өйәзе мәгърифәтче хатын-кызларының зур өлеш керткәнлеген ассызыкладылар. Бүген дә татар балаларын үз телләрендә укытуның бик актуаль мәсьәлә булуын, шул проблеманы хәл итүдә әлеге ханымнар башкарган эшләрне үрнәк итеп алырга мөмкин булуына басым ясадылар. Чара ахырында конференциядә катнашучылар тәкъдимнәр белән чыкты. Ул даими рәвештә конференцияләр оештыру, Чистай районында Чистай өйәзенең мәгърифәтче йолдызларына багышланган музей ачу, әлеге ханымнарның хезмәтләрен фәнни өйрәнүне дәвам итү, мәгърифәтче хатын-кызларга багышлап конкурс оештыру, грантлар нигезендә китаплар язуга булышлык итү, аларның исемнәрен урамнарга, мәктәпләр, мәдәният йортларына бирү, каберләрен табу, карап чистартып тору. Китап мәсьәләсе инде хәл ителгән. Типографияда Чистай өйәзенең мәгърифәт йолдызлары дигән исем белән 1000 данәдә басылып чыгачак. Тиздән Чистайның үзендә һәм башка районнарда тәкъдим итәчәкбез диде оештыручылар. Уңышлы һәм дәвамлы эш булсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.